Хазина галереясында нәсіл нигез йыла дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Экспозиция татар гаиләсенә, нәселенә һәм туй традицияләренә багышлана. Күргәзмә идеясе 19-20 гасырда татар гаиләсенең тирәнлеген күрсәтүдән гыйбарәт. Гаилә елы уңайнан ачылган күргәзмә экспозициясе берничә юнәлешне били. Шулай да төп фикер нигез. Нигез бар икән, нәсел кала дигән сүз. Татарлар элегелектән йорт җирләрне бизәп, матурлыкка омтылып яшәгән. Һәрберсендә шушы нәселнең, шушы гаиләнең үзенчәлеге саклана. Татарның милли үзенчәлеге менә шушы тормыш атрибутларында сакланып калган. Күргәзмәдә Санкт-Петербург каласыннан килгән бер төркем кызларны очраттык. Алар бергә махсус милли рухта киенеп килгән. Оештыручылар татар халкының гырыф-гадәтләрен ни кадәр җаваплы булганын күрсәтергә тели. Моның дәлиле булып Бакыйга урманчы коллекциясеннән 1821 елга караган кулъязма Коръән урналган. Яңа гаилә туганда, яңа тормыш башлаганда гаилә беренчедән фатиха алсын, аның бөтен эшләре Алла белән берлектә булсын, аның эшләре бөтенесе изге булсын. Менә шуңа күрә киленгә, яшь кияүгә менә шундый Коръәннәр бирә торган булганнар. Татарларның яңалыкка омтылып яшәүче милләт икәнен сакланып калган фотосурәтләр чагылдыра. Аларга ихлас теләкләр язып, бер-береңә бүләк итү күркәм күренеш булган. Кара, штан балагын җилберткән, димче килә дип әйтә торган булганнар элек, һәм бу үзенчәлек буенча димчеләрне башкалардан айырганнар. Димләү халкыбыз йолаларының берсе. Йолалар нәселне дәвам итүдә аерым урын алып торган. Күргәзмә йолаларны кире кайтаруга ярдәм итә. Бирнә җыю, кызны озату, кыз елату, су юллары күрсәтү, алар барысы да әле сакланган җирләр бар. Әмма шәһәрләрдә инде менә кызганычка каршы бик андый йолаларны күрмибез. Һәм шуңа күрә дә менә әлеге күргәзмә белән инде шәһәрләргә дә, авылларга да шушы йолаларны өйрәнү турында, аларны саклап калу турында күрсәтәсе килгән. Эльза Ахмәтҗанова, Николай Осуховский, Татарстан яңалыклары.